Күгәрсен авылында туып үскән кадерле тормыш иптәшем, яраткан әсәебез, һөекле нәнәебез Гумәрова Миңзәлә Ринат кызын 55 яшьлек күркәм юбилее менән бар йөрәктән тәбрик итәбез. Ул 1965 елдың 7 октябрендә тирә-як байлыкка, муллыкка күмелгән мәлдә дөньяга аваз һала. Авылда мәктәпте уңышлы тамамлап, Стәрлетамак калаһындагы Сауда училищеһына укырга инә. Кулына диплом алып, ошо калала хезмәт юлын башлап ебәрә. 1987 елда Күгәрсен авылы егете безнең атайыбыз Нургата Хөснулгата улы менән кавышып, тормыш курып ебәрәләр. Үз балага гомер бүләк итә кадерле кешеләребез. Безгә тиешле тәрбия биреп, укытып, олы тормыш юлына сыгардылар. Әсәебез бар гомерен Сауда өлкәһендә хезмәт итүгә багышланы. Тырыш хезмәте өчен авылдаштары араһында ихтирамга, хөрмәткә лаек булды. Шулай ук балаларына, тугандарына һәм якындарына ла үрнәк ул. Кадерлебез, һин безнең терәгебез, таянысыбыз. Күк йөзендәге кояш кебек тормышыбызны яктыртаһың, йылытаһың. Юбилеең менән тәбрик итеп һиңә ныклы сәламәтлек, туган йортыбызга ямь биреп, дустар, тугандар ихтирамында, без балаларың игелегендә, изгелегендә, исән-имин булып, озак яшәүеңне теләйбез. Киләсәктә лә тормышка ямь биреп, һөекле атайыбыз менән озак елдар хоклаңгыз пар булып, ак бәхеттәргә генә төренеп яшәгез. Һинең өчен гүлдәр сәскә атһын, тыныс булып килһен төндәрең, хайрар коштар һинең өчен генә багышлаһын ине көйҙәрен. Күңелеңә яйган яхшылыктар, изгелектәр булып кайтһындар, тыуыр таңдар алып килһен һиңә сәламәтлек, бәхет, шатлыктар. Хөрмәтле Миңзәлә Ринат кызы, юбилейгыз айканлы иң изге теләктәрен, рәхмәт һүзләрен моңлы йырга кушып тапшыруыбызды һорайдар тормыш иптәшегез Нургата, балаларыгыз Руслан, Эльдар, Марат, киленегез Зәлия, ейәндәрегез Динар, Изел. Син яшакта, Без яшакта, ул шакта, ярый әле калмаганбыз без ятка. бары да булды язмышта, яшибез җитеш тормышта. Син минем хакка түзгәнгә, Син минем хакка. күлләвектән күлләр җыела. Тамчылардан диңгез коела. Бөртекләп җыелган дөньям, бөртекләп иелгән шатлык, бөртекләп җыелган бәхеткә ямсин. Бөртекләп җыелган дөньям, бөртекләп иелгән шатлык, бөртекләп җыелган бәхеткә ямсин. Яшьлекләр бар үткәннәр араларда, үзәкләрне өзеп тора балаларда. Саклап калдык сөюне дә тапыламадык, юл куймадык күңелләрне караларга. Күлләвектән күлләр җыела, Тамчылардан диңгез коела. бөртекләп җыелган дөньям, бөртекләп иелгән шатлык, бөртекләп җыелган бәхеткә ямсин. Бөртекләп җыелган дөньям, бөртекләп иелгән шатлык, бөртекләп җыелган бәхеткә ямсин. Миңа бүген бик кадерле гомеремнең һәр бер көне, һәр бер
Шақты болса өткенлерге өтеридем мен қабаттан шул ғөміріне бары сенің белән тағы Күлле өттен күллер жиыла Тамшылардан диңгез құйыла Bir tüklep jıyılgan dünyam, bir tüklep eğilgen şahlak, bir tüklep jıyılgan bäxit käyimisin. Bir tükülep jıyılgan dünyam, bir tükülep eğilgen şahlak, bir tükülep jıyılgan bäxit käyimsin. Bir tükülep jıyılgan dünyam, bir tükülep eğilgen şahlak, bir tükülep jıyılgan bäxit käyimsin.